Сәлам, дуслар, барыгызга да. Хәлләр, мәлләр. Сәлам, дуслар, барыгызга да. Бөтенегезгә лә кайнар сәлам. Һаумыһыгыз? Мин башкортча һөйләшәм. Бөтәгезгә лә сәлам. Сәламдәр һеҙгә Ҡаҙан шәһәреннән. Хәлләр әйбәт, все нормально. Аллаһ шөкер, әкрен генә. Әкрен генә, әкрен генә. Картлар кебек сөйләшә башладым, әйме уже. Сизәсезме? Әкрен генә, әкрен генә шунда. Әйбәт, дуслар, все нормально. Бер сасы не замерзайка салган. Һаман багажникта йөридер, шуның Шуны һаман сиютер булмый. Башкортса, это я понимаю. Да, дуслар. Да, да, да. Һаумыһыгыз? Хәлләрегез ничек? Хәләм барыгызга да. Һаумыһыгыз? Пожалуйста. Песня. Сыерчык. Сыерчыклар дигән җыр әйе, бер элекке җыр инде ул, дуслар. Рәис Ханнанов язган иде аны, минем якташым, икесе дә якташлар, кстати. Кадыбаш авылыннан мин ялгышмасам, Нур Шафиков дигән инде шагыйрь сүзләренә Рәис Ханнанов җыр язып биргән иде. Шул җырны мин аны бер 5-6 ел элек җырларга тиеш идем. Ә менә быелны гына эзләп тоттым да тиз генә яздырып куйдым тавышны. Хәзер сезгә Алла бирсә, скоро-скоро, дуслар, бу җыр әзер була, шуңа күрә. Каян яздырылмаган Ринат абыйны чакырган идем. Ринат абыйның срочный эшләре килеп чыкты да килә алмады, яздыра алмады. Баянсыз гына чыгарып булмый җырны. Шуңа күрә тоткарлана инде. Тыңлагыз пока минем Инстаграм битендә ана шунда. Свежая стрижка. Рәхмәт. Бил ничек. Короче, мин бит инде Мәскәүгә барып кайткан идем. Сәламәтлекне әзрәк кайгыртып, шунда билләрне төзәтеп. Әйбәтләнеп кайткан идем, биш билләр все нормально. Миңа әйткәннәр иде, волейбол уйнамаска, бер-ике атна спорт белән шөгыльләнмәскә желательно бер ай дип инде. Юк инде волейбол уйнадым да, билне тагын авырттырдым, еще хуже булды инде, короче. Хәзер тагын барып кайтырга дип уйлап торам, пока ну, Москвада эшләр юк шул. Бер эш килеп чыккан көтәм инде Москвада булса. Барып кайтырга иде. Бил соңгы арада нитәм мин волейболдан соң авырта. Кая барасың? Мин өйгә кайтып барам, дуслар. Бүген магазиннарда йөреп кайттым. Киемнәр, ниләр, хәзер клип төшерәбез. Алла бирсә, сезнең өчен сюрпризлар көтә әле. Рәхмәт, дуслар, рәхмәт, рәхмәт. Иртәгә без Сабантуйда, Дүртөйледә булабыз. Ниндидер күл дигән авыл. Төсле күлме, Су күлме? Исемен оныттым. Әйбәт биючеләр булса кирәк. Профессиональный биючеләр булса. Казанда медицина слабый, что ли? Белмим ансын. Слабый дип әйтмәс идем, нормальный бер дигән. Болай нормально все. Юклы күл, да, вроде бы. Күлме инде? Юкәле күл, да, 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 да. Юкәле күл авылында иртәгә дуслар Сабантуйда була. Дүртөйле районы. Алла бирсә, Алла бирсә, бөтен безнең бөтен группа, бөтен банда белән киләбез, Алла бирсә. Сезнең өчен шунда рәхәтләнеп җырлыйбыз да җырлыйбыз, җырлыйбыз да җырлыйбыз. 2 сәгать ярым минем чыгыш булачак. Вот. Менә магазиннарга барып килдем, бер хәл юк. Бөтен хәлне бетерә шул. Арча көе Ләйдән кидә Берсе аның Яр диләр. Көтеп калабыз Апаска Сабан туена килгәч миңа сәлам әйтерсез. Алла бирсә, Алла бирсә, дуслар, ярай әйтермен. Килегез, Сабантуйда Апаста булам, Бөгелмәдә булам, Алла бирсә. Иртәнге Сабантуй Апастай Бөгелмәдә. Сәгать 12-дәме инде где-то примерно. Андра сәлам. Һәм инде Алла бирсә, анасын безнең кич белән. Кич белән, кич белән, дуслар, без Апаста булабыз. Сәгать 8-дән вроде бы. Әзерләре юк шул, а, сез аңладым. Әзерләре юк. Лайк килеп алып китегез булганын, жалко түгел, пожалуйста. Сәлам, сәлам, сәлам барыгызга да. Сәлам, сәлам, дуслар. Вот, Алла бирса, 24 июль безнең авылда хәйрия концерты узачак. Ул самый зур концерт Башкортстанда җәйгә планируется. Андагы э, андагы артистлар, андагы зрительләр, андагы масштаб, в общем, все нормально. Алла бирса, килегез, дуслар, бөтен үземнең иң самый чагу җырчы иҗатташ дусларымны чакырам. Анда яшь өметле җырчылар да була, анда как фестиваль сыман уза инде ул, дуслар, анда нык интересно булачак, килегез. Сула, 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 бер сулышын җитә миңа, тынма, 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 йөрәккә яз көннәр. Ну, все, насколько планируете отдать? Зарифа, откуда ты все это знаешь? Сарманай, привет, привет. Алла бирсә, дуслар, әзерләнәбез быелгы программа. Башка төрле, Алла бирсә, әзерәк кенә ямалардан чыгып, инде зрительләр концертларга килсен берүк. Сезнең өчен тырышабыз инде, әй чабабыз, әй чабабыз, өйгә кайтып кермибез. Әйбәт микән инде, юк микән, белмим. Шулай. Сезнең өчен дип тырышабыз инде. Бөгелмә Сабанда, Бөгелмәдә Бөгелмәдә булам, дуслар, Алла бирсә, Алла бирсә, күрешкәнгә тиклем. Чебоксарда концерт була. Чебоксарда, дуслар, безнең организация белән проблема. Да, әйбәт оештырып булмый. То ДК бирмиләр, то тегесе, монысы, короче. Это чей эфир? Эфир мой. На фестиваль поеду. Группа туристов из Оренбурга. О, да, дуслар, Оренбургтан, анда бөтен Россиядән киләләр. Санкт-Петербург, Себер, э, Мәскәү, Казан, Уфаны әйтеп тә тормыйм. Э, Виш бөтен якын тирә, бөтен Башкортостан, Татарстан җыелып тула шушы бер бәләкәй генә авылга. Шуңа күрә, дуслар, килегез, күрегез, э, барыгызны көтеп калабыз. Бу хәйрия концерты була. Бөтен җыелган акчалар инде без менә ДЦП белән чирле балаларның әниләренә э,